Һәм инде ул телгә алган Ринат абый, сезнең якташларыгызны сәхнәгә чакырыйк. Әйдәгез әле. Сәхнәдә Чүпрәле районы башлыгы Гафаров Марат Ринатович, туган авылыгыздан Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Дан ордены кавалеры Гафуров Борис Апаович. Хөрмәтле Ринат абый, Ринат Рәвзянович, хөрмәтле, кадерле дуслар. Безнең Минтимер Шәрипович әйтеп китте инде, районыбызның тарихы бик бай һәм безнең районнан бик күп шәхесләр чыккан. Но Ринат абыйның безнең районыбызның тарихында особый урын. Чөнки инде менә аның биографиясе белән кем танышкан, карап чыксагыз, Ринат абый бит инде ул безнең гади генә Татар гаиләсендә туып үсә, күп балалы гаилә була, ул Кече Чынлы авылында. Һәм инде менә унынчы классны тамамлап, уйлап карагыз, ул 56 нчы елда, 56 нчы елда Мәскәүгә китә укырга, Щукин театры училищесына. 500 кеше арасыннан ул вакытта сайлап алалар 23 кешене, 23 баланы һәм алар менә 5 ел укып, кире кайтып республикага, алар Камал театрында һәм бүтән театрда эшли башлыйлар. Менә ул очракта әле безнең Кече Чынлы авылында бүгенге көнгә кадәр мәктәптә татарча уку алып барыла һәм балалар татар телен өйрәнәләр. Ә, ну, рус телендә бераз өйрәнәләр инде. Ә ул вакытта бит юк. Ул вакытта менә ул гел татарча. Гел татарча безнең. Гел татарча һәм инде Мәскәүгә барып, менә үз-үзен тырышлыгы белән Ринат абый менә шундый бүгенге көндә дәрәҗәләргә ия булып, шундый үрләргә менеп, шундый гади кеше булып калды. Рәхмәт сезгә. Бездә әйтәләр инде, Чынлы авылыннан чын шәкертләр чыга дип. Ринат абый, сезгә бик зур рәхмәт. Сез безнең өчен горурлык та, сез безнең өчен үрнәк тә, чөнки без балаларга Ринат абыйны үрнәккә куеп һәм балаларга шундый тырыш булырга дип өйрәтәбез. Һәм инде менә безнең бүләкләребез, алар хәзер Барис апа әйтеп киткәннән соң ул бүләкләрне тапшырырбыз. Ринат абый, мин нәрсә телим, да, минем бер теләгем, менә сезнең 80 еллыкны бу сәхнәдә без каршы алдык. Бүген инде 85 ел, 5 ел узып китте, сизелмичә. Сез шулай ук матур, шулай ук чибәр, шулай ук яшь. Вот. Һәм инде минем теләк менә 90 елны да, 95 елны да, 100 елны да менә шул сәхнәдә бергә-бергә уздырырга. Исәнлек саулык сезгә, рәхмәт. Бик ризамын, диде. Хәерле кич, кадерле иптәшләр. Хөрмәт, хөрмәтле Минтимер Шәрипович, хөрмәтле юбиляр. Бүген сезнең иҗатка бәя биргәндә мин горурланып, сокланып тыңлап тордым. Чөнки Ренат абый безне күп. Мин аның иҗатына тукталмыйм, Минтимер Шәриповтан матуррак остарак әйтеп булмый. Ну, берничә шушы авылның җитәкчесе буларак, Ренат абый берничә фикерне әйтеп китәм. Безнең Чүпрәле районы республикада ерак, төбәгрәк. Шуңа күрә төбәккә урнашкан. Шуңа күрә ул кайбер районнарга караганда социаль үсеш ягыннан да, культура ягыннан да, мәгариф ягыннан да әз генә ышыктарак калган район. Ә инде менә шул төбәктән чыккан Ренат Таҗетдиновичның сүзен әйткәннән соң, сокланмаган кеше юктыр. Ренат абый, сез үзегезнең исемегез белән 60 елдан артык сәхнәдә уйнап, уйнаган рольләрегез белән сез безнең төбәкнең Кече Чынлыны яктырттыгыз, республика күләмендә таныттыгыз, Россия күләмендә тарихка кереп калдырдыгыз. Моның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Икенчедән, сезнең аркада, сезнең тырышлык белән безнең гади авыл халкы, Легендар Марсель Сәлимҗанов, Шәүкәт Биктимеров, Наҗия Ихсанова, Алсу Гайнуллина һәм башка Галиәсгар Камал театр йолдызларын үзебезнең сәхнәдә күп тапкырлар күрә алдык. Бу да сезнең аркада, Ринат абый. Бик зур рәхмәт сезгә. Сездә, Ринат абый, сез биек булсагыз да, бик гади кеше. Авыл белән беркайчан да элемтәне өзмәдегез. Һәрвакыт кайтып йөрдегез. Сез безнең авылның, безнең Сабан туеның һәрвакытта да кадерле кунагы булдыгыз. Бу гына да түгел, сез үзегез, семьягыз белән, балаларыгыз, внукларыгыз, внучкалар кайтып, берничә көн булып, мәктәп, культура йортында, музейда, мәчетләрдә булып, авыл халкы белән аралашып, аларның хәлләрен белеп, һәрвакыт яшәдегез. Моның өчен дә бик зур рәхмәт. Шуның өчен авыл халкы исеменнән алып килдем кайнар теләкләр. Сезгә Ходай исәнлекле, саулыклы, бәрәкәтле тормыш бирсен. Рәхмәт. Ашыкмачы, күңелем, ашыкмачы, ашыкмачы. Кабаланып үзмә савыр, узма савыр ит. Узган елларымның җимешләрен татырга да миңа насыйп ит дип, бәхет белән озак кына яшәргә насыйп булсын. Менә әйтеп киткәнче, хәзер берсе кайчы ашауга бүләк бергә бирәбез. Менә беренче бүләгебез безнең. Без инде Кече Чаллы авылында мәдәният йортының ремонт эшләрен төгәлләп киләбез. Безнең Рөстәм Нургалиевич ярдәме белән. Бик зур, бик матур безнең мәдәният йорты киләчәктә була. Май аенда без аны тантаналы рәвештә ачабыз һәм шул мәдәният йортына без бүген Ринат Аризянович Тазетдинов исемен кушырга булдык. Рәхмәт. Тантанага сезне чакырачакбыз. Матур итеп Камал театрын һәм шунда әле тагын бер тапкыр очрашачакбыз. Һәм менә бу чәчәкләр, матур чәчәкләр, Борис Сафовичка безнең бүләкләр, рәхмәт хаты. Һәм инде менә рәхмәт хатына сыешып бетмәгән сүзләр менә монда. Сөйләшергә туры киләчәк инде болар белән. Рәхмәт, Илзар. Исәнлек, саулык. Күрешергә. Балам һәр чак яз айлары, Җәй җиткәнен тургай.